Zülfiye Hanım, Mirza Hanım'la. Hayırlı gün. Mene ezrek kine özünüzni turunda söylep gitseniz, siz kosa oğul kızı, Ozakay bilen sizin nerse beyli, nişikine şulay sengakka kirip gittiniz. Özüm Oznakay rayonu Ursay avlunda tuğup üstüm. Etiyim Mirzahan aniyim beriyeydi. Nasıl aniyim yaşlay ölüp gittiğinde şundan eti biz Rosa anige ilenip iki bala kolduk aniden. Nechik deb aytayım endi. Odin avul kızı özüm может yürekten çıkan sözler bilen turmuş neleri болашақ шул әнисез ятим үсүләр барсы да йөрәккә бер төсле моң булып, сагыш булып, барлык шигырьләрем шул әни белән уртак ничек әйтергә инде татарча. Аннан соң Ознакайда укыдым, 3 ел интернетта укыдым монда. Аннан соң Владимирский облыска киттем, анда теге сагыну хисләре. Аннан соң тормышка чыгып, һәр вакыт әни турында, балалар турында, 3 балам бар, 3 малаем, алар өчен теге ананың иң йөрәгеннән чыккан сүзләр, иң йөрәгеннән чыккан ярату хисләре шул балаларыма, шул туган якларга сагыну, гомер буе читтә яшәгәнгәдер бәлки, гел шушындый сагыну, шундый хисләр белән язадыр инде. Сагыну, гел шушы туган якларны сагыну, болашакны, шундый бүтән шигырьләрем шуңа бәйле. Менә сез Италиядә дә булгансыз икән, шуларда әзрәк. Италиядә 18 ел булдым. Анда инде тоже сразу бик җиңел булмады. Теге сөйләшә белмәгәч, документлар булмагач, башта бик авырлыклар белән, чтобы теге гүрләргә өскә менәр өчен күп авырлыкларны узарга туры килде. Барысына да түзем булып, сабыр булып, шул очракта гына кеше что-то теге таба бит инде, ирешә үз хыялына дибезме. Вот 18 ел гомер Италиядә, конечно, жизнь матур инде. Туган яклар сагындыра. Туган яклар әлбәттә сагындыра. Миләшләре, анда Италиядәге хәтеремдә беренче мәртәбә шымырт агачы күргәч, менә шундый йөрәкләр теге күзгә яшьләр тыгылды, как будто менә үз акбыйларында йөргән чаклар искә төшеп, шымырт агачлары чит җирләрдә кем яши, алар аңлый инде, что еракта яшәүнең сагыну хисләрен. Бүтән шигырьләр шул минем багышланган инде шул әниләр өчен, балалар өчен, туган авылыма, туган яклар шул. Зөлфия ханым, сез бүгенге көндә иҗат уңышларыгызны дирек дәрәҗәдә дип әйтим. Булай язасызмы? Язам шул. Һаман да шул сагыну, шул әниләр, шул инде. Әгәр дә мөмкин булса, могу менә җибәрергә дә мин әзермен. Сезнең иҗат уңышларыгызны көтеп калабыз. Безнең менә Мая газетасы башында Гөлстан әдәбият сәнгать берләшмәсе эшләп килә. Сезне анда да күребез дип. Рәхмәт. Ходай ясса. Көтеп калабыз. Тумаздан да эзләп карадым архивтан, что ничә еллар сакланган, 76 елдан башлап бик күп еллар узган бит инде. Даже ышанырга да кыен, что менә шундый аккуратны менә бит бер нинди үзгәрешсез сакланган газетлар. Бу җитәкчеләрнең уңышы инде, менә тырышлыгы дип әйтәсем килә, рәхмәт әйтәсем килә сезгә барыгызга да. Потому что ничә еллар сакланган, ышанмаган идем дә. Менә шулай тәкъдим итүләре бит. Рәхмәт, менә шулай без бернисез теге разрешили, менә шулай шигыремдә бар, ул ничәнче елларда. Ничә язылган инде сезнең? Монысы 76 елда, мен 56 елга булгач инде ничә була, 20 яшь. 20 яшьтә язылган бу. Бик яшьтән яза башлагансыз. Яшьтән интернетта укганда ук язадыр инде.
интернетте мектепте? birinci интернетте оқығанда. Birinci mektep neydi şimdi? Шулай мен шунда оқып енді шул неше айтсаң да шул бір сөз енді шул ятимлеклер, шул ауыр тормышлар, шулар барысы да белән бергә бәйләнгәндер инде ул. Ул мәктептең бәләкәй генә бер торагы бар иде бит. Шунда яшәгәнсез. Инде шунда кайткан чакта кайтадыр инде, кайталмаган чакта инде шулай шунда тордык инде.